Элек-электен келген ғәдәт буенча, басудан кайткан тракторларны, комбайннарны һәм тагылма инвентарьларны чистартып, газ таләпләренә туры китереп, кышкы саклауга куялар. Тырмалар, чәчкечләр һәм башка агрегатларда алдан билгеләнеп график буенча төзекләндерү өчен чиратка куела. Техниканың бүгенге торышын тикшерү максатыннан районда махсус комиссия төзелеп, тикшерүләр уза. Комиссия хуҗалыкларының һәм крестьян фермерлык хуҗалыкларының машина-трактор паркларында булып, техниканың саклауга куелышын, дезинфектовка үткәрүне, хезмәтне саклауның торышы һәм көзге-кышкы чорда авыл хуҗалыгы машиналарын төзекләндерү өчен нинди эш шартлары булдырылган, шуны карады. Барлык паркларда да ашлык суктыру һәм терлек азыгы хәзерләү комбайннарының кыйммәтле узеллары, механизмнары һәм ременьлары алынганмы, агрегатлар полиэтилен белән капланган һәм тегәрмәчләр агартылганмы. Район авыл хуҗалыгы идарәсенең баш инженеры Рамил Мустафин әйтүенә караганда, хуҗалыкларның күпчелеге техниканы кышкы саклауга кую эшләрен кыска срокта тәмамлаган. Шушы атналарда хуҗалыкларда техниканы кышкы узын саклауга кую тикшерүләре үтте. Кырышлары бетү алдында калды. Әз генә күләмдә җир сөрәсе, эшләр башкарасы. Күп кенә хуҗалыклар кышка кую газ тәрәфләренә яраклы кую эшләрен бетереп киләләр уже. Монда инде зур өлеш керткән үзләренең һәм үрнәк итеп күрсәтерлек. Урожай токымчылык заводы, Илешем тәэсис җәмгыяте, Маяк хуҗалыгы, Максим Горький хуҗалыгы, Муса Гарей хуҗалыкларын аерым әйтеп китәрлек, үрнәк итеп күрсәтерлек хуҗалыклар техниканы бөтен таләпләренә ярашлы итеп куелган, майланган поставкаларга куеп, бөтен резина техник изделиеләре майланып, терелеп, саклауга куелып беткән. Калган хуҗалыкларга да алардан калышмыйсы эшләрне башкарып чыгып, ремонт эшләренә керешергә 2021 елның чәчү мизгеленә әзерлекне башларга тырышырга кирәк тизрәк. Соңгы вакытта хуҗалыкларның остаханәләрендә, тимерче алачыларында тимер чүкегән тавышларны еш ишетергә була. Механизаторлар быел эшләгән техника һәм тагылма корылмаларын киләсе елга әзерләү белән мәшгуль. Инде аларны көздән яхшылап карап, төзәтеп куймасаң, алдагы яз һәм көзге кыр эшләрендә өзлеклекләр чыгасын көттә тор. Районда техника ремонты старт алды. Күптән түгел бездә Илеш кооперативы базасында булып, үтәлеп яткан хезмәт белән танышып кайттык. Биредә күзле ут астында кыздырылып, тырма тешләре ремонтлана иде. Әлеге эш Фәнил Гыйбадуллинга йөкләтелгән. Шулай кооператив уңганнары культиватор ремонтына да керешкәннәр. Бер ИТ-150 тракторы Илеш Кировец җәмгыятендә модернизация уза. Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.